Hürmetli din kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hazırki vakitlarda biz qaribız mertke kitip cennet, cehennem, ölümni көрүшеләр көбәйгән. Hatta türlü video yazmalarında күрәбез, кая безнең әбиләребез дә менә шулай булган дип, җәннәтне, җәһәннәмне күрсәттеләр дип. Каян ул, ничек ул, анарга ышаныргамы, юкмы? Җәмәгать, иң беренчедән, хәтта без мәртне алмасак та, гомумән тешләр турында сөйлик. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадис шәрифләрендә әйтә, тешләр төрле була ди. Менә тышны күрәбез икән, һәм ул Раббыбыз Алладан, ягъни Раббыбыз Алла киләчәкне күрсәтә, ул хаталарыбызны күрсәтә, ул шуны эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк дип, безгә насихатларын биреп тешләрен күрәбез. Икенчесе шайтаннан, кашан без уянабыз, тышны хәтерләмибез, кашан без куркып уянабыз, куркыныч әйберләрен күрдек, кашан без үлемне күрәбез, башка нәрсәләрен, шулардан Раббыбыз субханаху ва тааля безне сакласын иде. Шуңа күрә менә шушы әбиләребез дә шуны сөйләгәч, әлбәттә, иншалла, ул Раббыбыз Алладан, ягъни Раббыбыз субханаху ва тааля киләчәкне тыш аша күрсәтә, ничек булыр, ничек фәрештәләр килер, ничек җәһәннәмдә газаплар булыр, ничек телебез өчен җавап бирербез, шуны күрсәтәләр. Видеолардан без күрәбез, кашан фәрештәләр килеп сораулар бирә башлаган ди, әйе, мен динук, иң беренче сорау динең нинди булыр, Раббың кем дип булыр, һәм каян белдең, ягъни пәйгамбәрең кем дип булыр, һәм шушы сораулардан бик күп сораулар чыга җәмәгать. Әгәр дә без бу дөньяда хихи ха-ха йөреп, хәтта ла илаһа илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләрен әйтә алмыйбыз икән, балаларыбыз, оныкларыбыз әйтә алмый икән, анда җәмәгать, ләхеттә, барзахта, ничек без аны әйтербез? Шуңа күрә үзебез дә, бала оныкларыбызга да шушы иман кәлимәләрен ешрак әйтик, һәм һәрбер бала аны белеп, намазлы, уразалы булып, бу дөньяда рәхәтен, бәхетен күреп яшәсеннәр иде.